Рәхмәт. Талант сәхнәлә уйнау өсөн генә түгел, яшәү өсөн дә кәрәк диләр. Барыгызга ла сәлам, мин Рөстәм Төхбәтов, күп балалы гаиләләр буенча белгес. Бүгенге геройдарым йондызлы гаилә Сәлимә һәм Салават Юлдашбаевтар. Фотограф гаилә альбомына етерлек фотолар төшергәндер. Хәзер мин дә уларга кушылам. Зур, тату гаиләлә яшәү күптәнге хыялым минең. Без гаиләлә кусты менән икәү генә. Шуга ла күп балалы тиҫтәрҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, тату, берҙәм. Эштәре лә ярамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡолас йыйып ҡаршы алалар. Ни итәһәң дә артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт, аш та тәмле, эш тә ярамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фотола ҡала. Беҙҙең проектта фотограф ҡала йәшәйҙерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, ҙур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Һәр бер ғаиләнең үҙ бер күңеле бар. Шуға күрә ул күңел, ул тойғо һәр бер ғаиләгә үҙенә генә хас. Һәм ул тойғоларҙы береһенә лә әйтеп биреп булмай. Һәр береһенең үҙенең бер нескәлеге бар. Шуға күрә иң мөһиме нимә? Бына шул нескәлекте тоя белергә кәрәк. Һәм шул нескәлекте һәр бер ғаилә үҙендә һаҡлай белергә тейеш. Беҙ Салауат менән Сәнғәт академияһының беренсе курсында уҡып йөрөгәндә таныштык. Беҙҙе таныштырҙылар. Ул таныштырыу бына нисегерәк булды. Дус егет, Морат дигән егет, однокурсник, әйтте инде, менә шундай, мин бер ҡыҙыҡай менән таныштым, һине лә бер ҡыҙыҡай менән таныштырам килә. Уның әхирәте ти инде. Мен әйтәм, әйҙә, мөмкин тип әйттем инде. Һәм бер көндө барып танышырға булдыҡ, әммә ләкин ул бүлмәһендә юҡ ине. Һәм көтөп ултырам, бер сәғәт үтеп китте. Бик мөләйем, матур ҡыҙыҡай тиләр бит инде. Ултырам көтөп. Һәм бер мәлде ишекте шар асып, ҡапыл нур оҡшап килеп инеп, Сәлимә килеп инде. Шул мәлдә үк ул йылмайып килеп инде инде. Бәлки берәй булһа теге шым ғына теге көнләр ултыра ул тигән һәм арҡаһына килеп инде. Ә ул шәп теге бөтә асыҡ күңеле менән, йылмайыу менән килеп инде лә. Шундуҡ хәҙер дә менә күҙ алдымда шул ишектән килеп инде. Беренсе тапҡыр. Шулай итеп, беҙ күрешеп, һөйләшеп киттек. Ул кисте беҙ оҙаҡ ҡына һөйләшеп ултырҙык. Аҙаҡтан икенсе көндө уға барырға ашҡынып тора инем. Мин бер йылға һуңғараҡ бөттөм бит инде. Һәм бөтмәҫ борон никах уҡыттыҡ апрель айында. Бөткәс, августа беҙ туй үткәреп ебәрҙек. Беҙ йәш булһаҡ та, ҡурҡмайынса бер артлы өс бала таптыҡ. Сөнки балалар күберәк булған һайын, аларға еңелерәк, күңеллерәк, беҙгә үҙебеҙгә лә еңелерәк әлбиттә, сөнки улар бер-береһенә әүрәй, бер-береһе менән уйнайҙар. Өс бала хәҙерге ваҡытта, хәҙерге тормошта, минең уйлауымса, ул күп тип һанала, әммә ләкин күберәк терәк булған һайын, тағанда күберәк таяҡтар булған һайын, ғаилә нығыраҡ була тип уйлайым. Салауаттың һылыуы ҡыҙым Лилиә менән килен бигерәк тә оҡшашлар, улар игеҙәк һымаҡлар. Тәүге йыл таныштырышырға килгәндә инде икеһе инеп киләләр, ҡыҙым менән аптырап киттем. Ҡайынһы Лилиә, ҡайынһы буласаҡ килен икәнен дә абайламай. Шулай күңелле генә итеп, танышып, матур итеп йәшәп киттек инде. Тәүге күргәндә бер киленде оҡшаттыҡ. Һеҙҙең исемегеҙ Әлимә инәй, ә һеҙҙең Сәлимә. Бына исемдәрегеҙ оҡшаш һымаҡ, үҙегеҙ оҡшашһығыҙмы? Бейем нимә тип әйтер икән? Бейемде тыңлайыҡ. Мин оҡшаш тип әйтә алам инде. Алда шулай йомшаҡ минең шикелле. Минеңсә шул оҡшашбыҙ, әммә ләкин бейемдең әлбиттә тәжрибәһе ҙур һәм бер ниндәй һорау. Тауһа кәңәш кәрәк булһа, беҙ бейемдәргә шылтыратып
Һорайбыз, кәңәшләшәбез. Декрет отпускында ял иткәндә без айлар буена Исәнголда ята торгайнык. Балалар бәләкәй булганда. Хәзер инде шул каникул вакытында, отпуск вакытында, бер инде байрамдар вакытында. Ну, ешрак кайтырга тырышабыз. Тимәк, яен сурага еш кайтаһыгыз да балаларыгыз нисек яратамы яен сурага кайтырга? Әлбәттә ярата. Батутта һикерешәләр, саф һавала, баксага сыгып, кишер, йолкып, еләк, йолкып ашайдар. Балаларыгыз нимә ашарга ярата? Безнең балалар бавырһак яраталар һәм әлбәттә манты. Шуның өчен без хәзер манты пешерәбез. Салават агай нинде манты ярата? Бuna бәрәңге турагыз ашамы әллә дүрткелләп туралган картоф менәнме? Салават агайның туралган картофны ныграк ярата. Мин шакмакка бүлеп эшләһәм, нигә тегеләй пешермәнең дип һорый миннән гел. Мин үзем күп балалы гаиләдә туып үстем бит инде. Без атай менән әсәебездә 10 бала булдык. Минең игедәгем бар, Кәрим исемле. Һәм шуның өчен миңа 3 бала тәрбияләү әллә ни шундай зур кыенлык тудырмай. Без саатнан дуслашып йөргәндә, без алдан уйлап йөренек, балаларыбыз 4тән дә кәм булмаясак дип. Һәм 2 кыз, 2 малай булыр дип хыялланып йөрдем инде мин үземсә. Һәм Аллага шөкер, без үзебезнең теләкләребезгә, үзебезнең хыялыбызга ярашып киләбез. Салат өчен күп балалы атай булуы минеңсә кыен түгелдер ул. Ул балаларды бик нык ярата. Балаларды бик нык тәрбияләй. Минең караганда тәрбия ягын атаһы күбрәк бирәлер дип уйлыйм. Аның менән дуслаша башлаганда ла миңа Салаваттың тормышка карашы, ниндәйдер принциплары бик охшаны һәм беренче көндә үк мин танышкандан алып, мин уйлап куйдым, бу егет бик яхшы атай буласак дип киләсәктә һәм мин яңлышмаганмын. Ул ысынлап та шулай. Ниндәй атай дигән һорауга тура гына җавап биреп булмый, әлбәттә. Мин балаларымды яраткан атай. Балаларыма тәрбия бирергә тырышкан атай. Мин әсәләрен һөйгән атай. Мин ниндәйрәк атай булуымды, әлбәттә, минең балаларым әйтәсәк. Шуңа күрә мин улар өчен тырышам, мин уларны яратам. Беренче баланын бәлки һизелмәйдер дә. Ул икенче бала туу менән, өченче бала туу менән һин уйлайһың, менә беренче бала нисегрәк булды, менә нисегрәк дип. Менә сагыштырып була һәм беренче бала, Самира, ул бәлкәстән үтһүзле, теге үзенә нимә кирәк шуны нитеп. Ну, әлбәттә, аңлап торагыз, кызгышы үзенчәлекле була. Һәм моныһын һорай, тегенеһен һорай. Күбеһенсә, минең уйлавымса, ул бездә төнөн күбрәк уята торгайны. Әлбәттә, әсәһен күбрәк ашатырга. Шул. Хәзер дә менә ул үзенекен теләй, былай мин эшләргә кирәк. Былай уга игътибар итмәһәң, үсегергә лә мөмкин, чөнки ул кызыкай, мин аны атлайм. Тышкы кыяфәт менән караганда, безнең кызыкай бит инде аппак, зәңгәр күзле. Әсәһе менән атаһына бөтенләй охшамаган. Безнең Самира төсе менән минең әсәйемә охшаган, өләсәһенә охшаган. Характеры менән дә әсәйемә охшаган, миңә лә охшан карай. Шундай шук, теремек. Әмма ләкин ул өйдә шундай шук. Кеше араһында, мәктәптә ниңәлер баҫалҡы, тыныс, асыла алмай кеше араһында.
Безнең эргәлә ул тулыһынса асыла, тулыһынса үзенең нисек теләй шулай йөри. Бәләкәс класстарда, беренче, икенче, дүртенче класска хәтлем, ул хәтлем физкультурага мәктәптәрдә бездә внимание бирмәйдәр. Шуңа күрә мин Самираны тэквондога бирдек, Тамирланды каратега бирдек. Самираны нимәгә тэквондога бирдек, уның баласактан табигатьтән дип әйтәйек микән, растяжкаһы, уның гимнастика ягына күбрәк мөһи бар. Анда әлбәттә тэквондола растяжка бик мөһим фактор булып тора. Салаваттың теләге буенча ла без балаларны спортка бирдек. Уларга үзләренә әле охшай. Безнең кызыбыз Самира тэквондо менән шөгыльләнә бит инде. Үзенә бик охшай, бик ярата. Һәләте бар. Тренер да аны бик мактай. Әлегә икенче ел гына шөгыльләнгәс, безгә ярыштарда катнашырга әлегә иртәрәк диләр. Әмма ләкин без көтәбез. Үткән ел безнең Самира кызыбыз тэквондо буенча физик әзерлек буенча 3нче урын яуланы. Һәм бу безнең өчен бик зур казаныш дип уйлыйм. Тамирлан Мартай менән без бер мәктәптә укыйбыз. Атай безне иртәнсәк алып килә мәктәпкә. Кайта килә. Күмәкләшеп кайтабыз да дәресләр эшләйбез, ашайбыз, уйнайбыз. Тамирлан тик тормас. Шуңа күрә уны энергияны кайдалар итәргә, шул ук вакытта ул егет буларак, әлбәттә, тормышта уга был кирәк буласак. Кулланырга тиеш дип әйтмәйм, әмма ләкин кемдәдер якларга, үзен якларга ул белергә тиеш. Каратега йөрүһәң дә хушларга ярамай. Акыл менән җиңәргә кирәк. Минем картаям элек көрәшче булды. Мин дә уга охшаганмын. Безнең Тамирлан улыбыз ул нескә күңеллерәк, әмма шул ук вакытта ул алсак йөзле Сәлимә һәм шул ук вакытта урында тик тормас. Безнең Тамирланыбыз шундай нескә күңелле. Уга хайлап кына әйтергә кирәк сүзләрне. Уга авыр сүз әйтһәң, күңелне бик нык авыр ала һәм кайгыра. Шуның өчен без уга ипләп кенә әйтергә тырышабыз. Әмма ләкин ул да нык шук. Мен уны футболга бирергә уйлаганбыз һәм ул үзе лә футболга йөрергә теләй һәм киләсәктә футбол секциясына ла бирергә уйлыйм. Салаваттың гаиләһендә 2 генә бала бит инде. Һәм безнең 3нчегә баланы көткән белгәс, аптыраманылар, киресенчә нык куандылар. Аллага шөкер, 3нчеһен табарга булдылар, куркмай дип. 3нче балабыз Арслан улыбыз. Бәлки ныгыракта иркәләнәләр. Һәм шуга уны күбрәк нетергә кирәк. Иркәләргә, косаклап торырга, иртәнсәк уның менән сак кына ятып алырга кирәк. Ата әйдә сак кына ятып алайык ди. Ниндәдер көндез дә йөрибез, ата әйдә ятып алайык. Садиктала воспитательницалар да белә, уларның любимчиге. Һәм уны мин алганда воспитательницалар уны үбеп, һөеп, үбеп сыгарып. Уның менә тышкы кыяфәте буенча ул менә теге көрәшем теге имәнем барак. Апаһы авзаһы менән уйнаганда ла ул менә теге каты тора. Бәрелһәләр дә ул тора, тегеләр кылып китергә мөмкин. Безнең Арслан улыбыз шундай юморист дип әйтәйем микән, чөнки һәр вакытта ул ниндәйдер шаяртулар әйтә, кылана. Ул күбрәк ир аттарда ярата. Нигә шулай икән, әйтә алмыйм. Күбрәк минем кустыларым менән, үзенең ике туган агалары менән
Карталары, карт карталары, олаталары менен күбрәк вакытты узгарга ярата. Сәлимә ниндейдер гастрольләргә киткәндә нимәлер бешереп калдыра, әлбәттә. Ләкин ашап бетһәк, үземнең ниндейдер коронный блюдоларда дип әйтәм микән, балаларга мин беләм, уларга был охшайсак. Һәм мин шуны бешерәм дә, безнең шаян гына бит инде иң бәләкәсебез Арслан улыбыз. Һәм ул теге кайбердә атай, һин иң яхшы атай на свете дип куйган. Шуны ишетәһең дә теге бына нимә өчен яшәргә мөмкин булды дөньяла дип уйлыйм. Әйекләм. Мен барап кардар яуган тарафтамын. Язып ебәр. Барап бер генә яратам. Без икебез дә сәнгать кешеһе булһак та, бер-беребезгә һалышмайбыз. Гастрольгә сыгып китһәм яки берәй эш менән концертта озаклап китһәм, аталары уларга ашарга ла бешерә, алар менән дәрес әзерләй. Бөтә эшләрне лә эшләй. Аллага шөкер, был яктан Салават миңа бик нык ярдәм итә. Салават үзенең эшен күбрәк эштә калдырырга тырыша. Әлбәттә, ул өйдә лә бик әзерләнә. Берәй йырлы роле булһа, өйдә көне-төне йырлай. Һәм без дә уга йырлашабыз, балалар да уның йырдарын отоп, бергә йырлаша. Кайбердә безнең белән бергә репетициягә ла йөриләр, һәм улар күрәләр, беләләр, сәнгать ягыннан, иҗади яктан да үсешәләр дип уйлыйм. Мин атайҙың һәм әсәйҙең спектаклена, концертына йөрөргә яратам. Әсәй матур йырлай. Атайымдың уйнаган роле миңә иң ныгы охшай Айболит. Ул йәнлектәрҙе дауалай. Минең атайым композитор булды бит инде, Юлай Моратов. Балалар өсөн дә бик күп йырлар язды, һәм безнең балаларыбыз атайымдың йырларын яратып башкаралар. Самира киләсәктә композитор булырга ла хыялын итә, шуның өчен карарбыз инде. Тау битендә көмеш шишмә, яратам шишмә һөүен. Алтын гына һөүен эсһәң, каналга куя һөүен. Алтын гына һөүен эсһәң, каналга куя һөүен. Безнең гаиләбездә әлбәттә Салават хуҗа, аталары хуҗа, аталарының һүзләре алар балалар өчен закон, һәм балалар был законды бозырга тиеш түгел. Миңа килгәндә инде балалар тыңламаска ла мөмкин. Кайбердә тыңламаһалар, атайгыз кайта дип әйтәм дә, алар тыңлайҙар. Гаилә корганда ул без кем баш, кем муен дип улайтып ултырып менә ушулай булат дип һөйләшмәдек, әлбәттә. Ул үзенсә ничектер килеп сыкты. Минең уйлавымса, һәм безнең гадәттәр буенча мин баш, Сәлимә муен дип әйтергә мөмкин. Без ниндәйдер хәлләрдә күбенсә икәүләп хәл итәргә тырышабыз. Кайбер вакытта мин әлбәттә Сәлимәне тыңлайм, Сәлимә мине тыңлай. Мин бәхетлемен, бәхетле әсә, бәхетле катын-кыз. Чөнки минең һау сәламәт, шундай акыллы, шундай үзенчәлекле балаларым бар. Мин уларга бәхетле киләсәк теләйм һәм уларның киләсәктәре шундай кызык, бай булыр дип ышанам. Һәм әлбәттә мин үземде бәхетле катын-кыз дип һанайм, чөнки Салават бик ышаныслы ир-егет, аның менән минең бер ниндәй дә курку тойгыһы юк. Киләсәккә карата бик тынысмын һәм бәхетлемен. Гаилә минең өчен ул беренчедән ул мөхәббәт, бәхет, йылылык
Мин атай-әсәйемде яратам, безнең гаилә дус. Мин әсәйемде, атайымды, апайымды нык яратам. Без бүгін Әлимә инәй һәм Сәлимә апай менән бешергән манты ашайбыз. Нисек килеп сыккан икән? Әйдәгез ашап карайык. Бында Йен Сура мантыһы ла, Белорет мантыһы ла һәм Сибай мантыһы ла бар. Әйдәгез тәмләп карайык. Әйдә. Был Йен Сура, а менә бүләктәрәк Сибайлыкны. Быныһы Сибайдан һәм ошоноһы Белореттан. Рустам, май менән ашап карайбыз. Әйе. Маймына ашаган бар. Юк. Без ошайтып, сен шураламайды халабыз тарихыга. Просто чемдәне посвящение. Тәмлеме? Әйе, бик тәмле. Артист тормышы, репетиция, спектакль, концерт, гастрольдар менән бәйле. Сәлимә һәм Салават Юлдашбаевтар талантлы гына түгел, шәп ата-әсәй икәнен дә итбатланы бүген. Улар кебек тату матур гаиләләр күп булһын дигән теләктә мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!